Шираттагы сәләмебез кабат Зур Чирклейга авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен кадерле милләттәшебез Хава Кәрим кызы Мавлютова каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан әтисе Кәрим абый, әнисе Фатыма апа, әнисе Хамид, килене Минзилә һәм племянниклары Расим белән Ислам котлылар. Безнең Хавабыз әле яшь булуына карамастан бик күпләрне үз кеше белән яулады. Ул балачактан ук алдына максатлар куеп, аларга ирешергә тырышты. Үз гаиләсен булдырып, тормышта яраткан хатын да, сөекле әни дә, кадерле әби дә була алды. Без аларга карап сокланабыз да, горурланабыз да. Ул бик акыллы һәм шул ук вакытта кешеләрне яратып, аларга карата мәрхәмәтле булып яши. Хавабыз барыбыз өчен дә психолог та, киңәш бирүче кеше бездә. Ул бик төпле акыл иясе. Балабыз, бүген синең туган көнең. Гүзәлнең дә гүзәле. Безнең өчен син һәр чак бу дөньяның бизәге. Хава, кызым, син йомшак йөрәкле, акыллы, шундый булып кал, үзгәрмә. Бәхетле тормыш, тазалык бүген теләп калам үзеңә. Балалардан ана уңса диләр, юкка димәк гомере үтмәгән. Юкка гына димәк авырлыклар ана иңнәренә килмәгән. Мин үстердем сезне бәхет теләп. Шөкер Алла, матур гомерең. Алтыннардай кыйммәт, шәшкә төсле гүзәл балакаем күңелең. Әнине син әни диеп күреп, туганыңа җылы дәшәсең, сыкланырлык матур тормыш итеп, бу дөньяда яшәп киләсең. Котлы булсын балам туган көнең. Ал син миннән котлау сүзләрен. Гомер буе шундый якты булсын синең бәхет тулы йөзләрең. Апам, син минем иң якын һәм кадерле яраткан кешем. Син тормышымда авыр чакларда аңлаучым да, яклаучым да, бар хәсрәтләремне оныттырып, яшәешемне бизәүчем дә. Киләчәктә дә бер-беребезне кадерләп, туганлык хисләребезне саклап матур гомер итик. Апабызның туган көне бүген. Искә алдым балачакларны. Гөрләп искән күңелле вакытлар, анардан да ямьле чак бармы? Котлыйм туган көнең белән, газиз аппакаем минем. Синең матур булмышыңа юк сыкланмаган көнем. Матур яшик, җирдә тормыш сөеп, туганнар диеп әйтсеннәр. Бәхет телим сиңа, гомер телим, тик хөрмәткә сине күмсеннәр. Яшиселәр килеп яшигәле, туганлыкның кадерен балкытып, безнең арттан килгән буыннарга иң кадерле сүнмәс нуратып. Кадерле Хава Кәримовна, җылы теләкләр белән бер рәттән музыкаль күчтәнәч тә юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, матур туган көнегез котлы булсын.
көләшә синең нурлы йөзләреңнән. Һәрбер эшең синең апа, изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бул бәхетле. Һәрбер эшең синең апа, изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бул бәхетле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бул бәхетле. Бездән теләк җитсен йөзгә, җизни белән бергә бул бәхетле.